Kitap Yurtu Müziği жетекчиси, тәрҗемәче, бик күп яшьләр проектларының кураторы Айдар Шайкин белән аралашабыз. Айдарны кунакка чакырдык үзебезгә. Айдарны миңа калса белмәгән кеше юктыр, чөнки ул Гарри Поттерны татар теленә тәрҗемә итте. Менә шундый кеше бездә утыра бүген. Айдар, бүген нәрсәләр эшлисең, нәрсәләр тәрҗемә итәсең? Мен сине кем дип белик бүген? Шуннан да хәерле көннәр. Төрле урында төрлечә үземне тәкъдим итәргә мөмкиндер, чөнки шуннан да эшчәнлек төрле, киң кырлы дип әйтсәм мактану булыр, әмма менә шунда кайчак кисешми торган әйберләр белән дә эшләргә туры килә. Һәм бу үзенә күрә бер бәхет. Хәзерге вакытта без татар китап йортында шунда Шәриф Камалның Мемориаль фатиры кергән Төрдәге тарихы музеенда төрле проектлар алып барабыз. Шунда хәзер инде төгәл бер ел булды анда эшли башлавыма. Һәм бик нык шундай җанланып, бик нык бирелеп, татар китап тарихын өйрәнү һәм аерым әлбәттә Шәриф Камалның биографиясын өйрәнү белән, иҗади мирасын барлау белән шөгыльләнәм һәм коллегаларның уйраштыруына вазифа итәргә буладыр. Bundan тыш тәрҗемәче әйтегез, тәрҗемәче буларак безнең әлеге дә баягы Harry Potter проекты үзенең эшчәнлеген дәвам итәсе була, чөнки аның эшләре әле бихисап, Аллаһка шөкер. Bundan тыш без менә бер айлык игълан иттек, тагын бер шундый амбициоз хыялый проект турында. Без дигәнебез инде шул команда турында бара инде. Без Толкинның Хоббит дигән повестен әсәрен татар теленә тәрҗемә итә башладык. Бу безнең шулай бер шундый хыялый проект. Бу әлбәттә ниндидер бер яктан караганда җитди эшләр дә түгел сыман, һәм бу шунда шулай, чөнки бу фанатлар эше, менә бу эшне яраткан волонтерлар эше дигәндә шундый кичәктән аның җитдилеге бар, чөнки шундый ярым шаяр белән башланган эшләрдән әкренләп җитди проектлар барга килә, зур эшләр башкарырга туры килә. Шуның нигезендә безнең әдәбият тарихында, театр тарихында, мәдәниятебездә хәзер барлык менә бу шәхесләр тарихлары да күрсәтә, күп кенә кызыклы, мөһим, җитди әйберләр башлана башлап шундый фанатлардан, шаяртудан дип әйтик инде, бездә гел шулай дип яшибез. Harry Potter дип әйттегез. Менә аны сез тәрҗемә иттегез инглизчә, татарчага. Аны укучылар бармы менә? Аңа ихтыяҗ бармы, сораучылар бармы? Әйе бар. Бәлки ихтыяҗ аны укуда да түгелдер кайбер кешедә. Күп кешенең аны тотып карыйсы, күрәсе килә, кемнеңдер бер генә теләге бар, ул китапны өендә киштә торырга тели. Менә мәсәлән, безгә даими рәвештә яза төрле илләрдән Гарри Поттер фанатлары. Алар татарча беләләр бетте. Алар кемдер инглиз кешесе, кемдер француз кешесе, төрек кешеләр бар. Аларга кирәк Harry Potter татарча тәрҗемәсенең өйләрендә булу. Алар коллекционерлар, алар Harry Potterга җыйналалар, шуны яшиләр һәм аларга кирәк. Алар нинди генә зур бәяләргә дә әзер, шул бәяләр белән дә алыштыларга әзер. Китабы гына юк кагазында, алар аны әзерлиләр. Һәм булай әле безнең теге электрон вариантны алып, үзләре бастырып, өйләрен тотучылар да бар. Ул бер яктан шундый сирәк әйбер булгач, коллекционерлар өчен, балай мактанырга теләүчеләр өчен, үзләренең татарлыгын күрсәтә теләүчеләр өчен, безнең очрак татарлар очрагында алар өчен кирәк мәсәлән, андый шундый ихтыяҗ бар. Икенче яктан, әлбәттә, укырга теләүчеләр дә юк түгел. Мәктәпләрдә укучыларга укырга теләүчеләр дә бар, тартлы укучылар арасында балаларына Гарри Поттерны балаларга беренче тапкыр укыганда, татар телендә укырга теләп безнең сораучылар бар һәм белән берничә гаилә үзенең балаларына беренче китапны тулысынча укып чыкты, кичләрен әкренләп укый. Әнә шулай Гарри Поттер белән таныштырдылар татар телендә. Шуңа күрә әлбәттә ихтыяҗ бар, чөнки ул Гарри Поттер ул замана шаукымы гына түгел, теге бер вакытта гына популярлашкан әсәр түгел. Менә инде әсәрләргә Гарри Поттер дөньясына 25 ел була быел. 25 ел дәвамында популярлыгы югалтмый, яңадан-яңа аның дөньясы кысаларында яңа проектларга килә. Ул һаман да коммерцияле проект, һаман да авторлар һәм авторитетында булган шушы зур корпорацияләр дигәндәй алар акча эшлиләр. Ни өчен? Чөнки әсәр классикага әверелде һәм ул классика булуына лаеклы. Толкин сыман ук, башка фэнтези дөньялары сыман ук. Шуңа күрә ихтыяҗ һәм булачак Гарри Поттерга. Тагын нинди әсәрләр тәрҗемә итү планы бар? Толкин, Хоббит.
нәрсе керек, Хоббитны тәрҗемә итү, гомумән Толкинны тәрҗемә итү, ул Шекспирны тәрҗемә итү сыман, ул һәрбер телдә булырга тиеш, андый бер хәтта укыса да укымаса да булырга тиеш. Менә шул Гарри Поттер тәрҗемә иттеләр борынгы грек теленә. Борынгы грек телендә укучылар буңа күрә түгел, ул аңа тәрҗемә ителергә тиеш буңа күрә дигән. Толкин белән шундый ук хәл, чөнки лингвистикага караганда Толкинның әсәрләре гаҗәеп катлаулы, Гарри Поттер җиңел. Ул гади телдә язган бит була. Толкин ул тел белгече, бөек филолог. Һәм аның әсәрләрен башка бер телгә күчерү ул аерым бер сәнгать. Шуңа күрә менә бу тәрҗемә белән шөгыльләнеп, без үзебезне сыныйбыз, татар телен сыныйбыз. Татар теле менә моны ничек башкарып чыгалар, моны ничек без аны матур итеп эшләп алабыз, мөмкинлеген беләбез. Бу эксперимент, шуңа күрә без аны ләззәтләнеп башкарабыз инде. Моннан тыш минем үземнең теге шундый гомерлек хыялларым бар. Менә теге бүген иртәгә эшлим дип таныштырмыйм, ничәдер ел, 10 ел дәвамында башкарырга өметләнәм, хыялланам. Шундый фикер белән яшим. Ул Оруэллның тәрҗемәләрен булдыру, чөнки гомумән миңа нәрсә үземә кызык, шуның белән шөгыльләнергә инде әлбәттә. Чөнки булар бит эшләми, заказ буенча булар эшләми, теге кемдер шуңа күрә генә үстерәбез белән үзебезнең хыяллар чыгып, шуңа күрә Оруэллның, Джордж Оруэллның әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итәсе килә, алар көннән-көн актуальләшә, кызганычлы әсәрләр, антиутопиялар төс бар инде. Аны күчерәсе татар теленә. Минем хыялым бар иде, борынгы грек фәлсәфәсеннән берничә текстны татар теленә күчерү, берничә атта Марк Аврелийны, аның текстлары гадирәк дип әйтергә була инде. Ләкин алар шәхс Рим императоры булса да, әсәрен язган грек телендә, шуңа күрә катлаулырак барыбер. Һәм Сенеканы татар теленә күчерергә. Ул шундый хыяллар, җитди түгел бу кешеләр өчен, бу кешеләр аны мөмкин санасмаган мөмкин. Әмма без ирекле кешеләр һәм һәркем үзенең мөмкинлегенә чыгып, вакыты булган чыгып, хоббилар белән шөгыльләнә аладыр дип саныйм. Башкаларга зыян китермәсә, хоббиларга урын бар. Айдар белән син үзең ничек саныйсың, татар теленең байлыгы җитәме хоббитларны тәрҗемә итәргә, Гарри Поттерларны тәрҗемә итәргә? Әлбәттә җитә, гомумән татар теленең Сүз байлыгы. Әйе, ничә әйтим, ул табигый аңлашыла ки, Гарри Поттерда һәм Хоббитта булган төшенчәләрнең шактые инглиз теленнән тыш башка бер телдә юк, гомумән Толкин теленнән тыш алар башка бер телдә юк, һәм Роулинг теленнән башка телдә юк, чөнки алар автор дип чыгарган сүзләр. Аларны тәрҗемә итү ул аерым бер проблема, чөнки бер яктан аларны автор язган рәвештә калдырырга мөмкин, һәм кайбер тәрҗемәчеләр шулай эшлиләр дә. Икенче яктан автор аларны яңгыраулы булсын өчен шулай махсус теге яңгырый торган исем түгел тапкан ул сүзләрне, һәм димәк аларны тәрҗемә итү авторның мантыгына туры килә сыман. Шуңа күрә әлбәттә кайбер урында без мәсәлән сүзнең татар телендә төгәл аналогын тапмыйбыз, чөнки ул сүз башка бер телдә юк, авторның үзендә генә бар дигәндәй. Һәм без ул чакта аны уйлап таба алабыз. Мәсәлән, нинди сүзне уйлап таптыгыз? Мәсәлән, бик баналь шундый мисал, ул карга-тырн дигән, ул бик уңышлы мисал түгел, но карга-тырн дигән мәсәлән факультет исеме Гарри Поттерда, ул урысча бирелгән Кортоваран дип, инглизчә ул Ravenclaw. Аның дөрес тәрҗемәсе карга түгел, козгын булган тиеш, ләкин без теге аны укучыда ассоциация бар бер козгын белән түгел, карга белән булгач, карга вариантын калдырдык. Карга-тырнага дигән сүздән килеп чыккан бәйсеккә барган. Андый мәсәлән тәрҗемәләр бар. Яки безнең әҗәл умырлары дигән төшенчә бар. Пожиратели смерти. Һәм инде Гарри Поттерда килеп чыга ул төшенчә. Аларны бөтә шулай аналарны эзли, ләп чыгарасың. Безнең үзебезнең мифологик катлам бар, ул катламны кулланырга була. Әмма ул катламны кулланган сакларга кирәк, чөнки ничә әйтим, ул тоже шулай бер бик четерекле мәсьәлә, бер яктан караганда син һичшиксез үзенең телдә булган сүзне кулланырга тиешсең. Икенче яктан татарларның булган миф дөньясы, мифология дөньясы, әкиятләре, риваятләре һич тә чагышмый инглиз әкиятләре белән, шушы әсәрләрне нигезләп яткан әкиятләр белән. Әгәр дә без үзебезнең сүзне анда куйсак, безнең дөньялар бутала башлый. Ул буталуның бер нинди фатвасында юк. Шуңа күрә без монда сакларга тырышабыз. Ул үзенә күрә фәнизм. Айдар, син ничек саныйсың? Бездә Гарри Поттер
Хоббит кебек әсәрләрнең барысында татарча тәрҗемәсе булсынмы? Әллә инде шулар дәрәҗәсендәге бер әсәр тусын иде. Менә кайсын сайда иде. Әсәрнең тулын теләре әлбәттә. Чөнки Harry Potter'ны укыялым, урысча да, инглизчә дә теләгән булса. Татарча андай әсәрнең тууы күпкә кызыклырак булыр иде. Әйтеп, ул шулай гына зарланырга була, зарланмаска була, без шунда тудыра алмадык дип, яки башка фикердә булырга була. Минемчә, андый популяр әсәрләр татар телендә әле язылыр. Безнең татар әдәбияты исән булган дәвердә, шигърияте әдәбияты исән булган дәвердә безнең әле андый әсәрләр бәлки язылыр да. Чөнки ничә әйтим, мондый дәрәҗәдә популярлык казанган һәм бик күләмле булган һәм киң булган шундый яңа фэнтези дөньясын галәме булдыру өчен авторга бик көчле гыйлем кирәк, эрудиция кирәк. Толкин дәрәҗәсендә дөнья булдырыр өчен гомере буена Толкин әсәрләрен язган 20-30 ел буена. Властелин колец, Мохтар хикмәтләре язган 20 ел буена, аңа нигез булган бөтен шушы беренче мифларны, яңа уйдырмаларны уйлап чыгара башлый 20 яшендә язганча. Һәм менә булган гомере буена яза, язып бетерми, яшь малаена ул язмалардан тула бетерә бөтен дөньяны әйтә инде. Ул аның өчен кирәк әле сиңа вакыт, сиңа кирәк шундый бер мөһим бер сыйфат, син утырып тыныч кына эшли белергә тиешсең. Профессор булырга кирәк. Толкин ул профессор. Роулинг ул бик нык шундый гыйлемле инглиз теле укытучысы, Оксфордта бетергән кеше. Кыскасы менә һәм сабырлык кирәк. Безнең язучыларның теге тарихка карасак, булмаган бит мөмкинлеге тыныч кына бер урында эшләп кенә иҗат кына итеп торырга, шул теге андый каләкләр да бар. Моның өчен син кайчак дөньяны турыдан торырга тиешсең. Имам Камил безнең андай нәрсә булачак, безнең үзебезнең бик бай мифларыбыз, легендаларыбыз, әкиятләребез, шушы фэнтезига нигез буларлык дөньябыз бар һәм аның нигезендә киләчәктә, якын киләчәктә бәлки безнең әле туар. Менә мин үземне Шура Батыр дастаны бик кызыксындыра. Бу легендария кыска карасак, әлбәттә. Соңыннан Толкинда шулай ут инде бер өлешен ала Калевалда, бер өлешен ала ул шинакетләрдән, бер өлешен аның килеп чыган менә ул үзе кайчандыр эшкәрткән, галим буларак өйрәнгән, урта гасыр кыскалардан әйтим. Шура Батырлар нигез була. Өстән Шура Батыр безнең барлык төрки халыкларның бер өлешенә бәйли торган. Айтар менә Тинчурин театрында Луизиан Сор белән Резда Гарипов уңыш белән бара Карурман. Ул бит инде менә шуңа бер адым санап була. Әлбәттә, һәм өстәвенә бу очракта адым ясалган бүгенге көндә татар мәдәнияте кысаларында иң уңышлы форматта театр форматында. Чөнки китапны укучылар барыбер теге кими чыккансакта. Театрларга йөрүчеләр әле шактый актив дип әйтим инде. Бәлки минем тә кайбер җибрәләремдә ничектер пессимизм яки скептизм яңгырыйлар, ләкин мин шунда бик оптимистик карыйм. Ләкин шушы театр форматында фэнтезины иҗат итү ул бик шундый зур адым һәм өстәвенә Карурман тексты. Менә нәрсә миңа ошый язучыларның иҗатында, шундый аның сәхнәләштергән иҗатында әйтелгәндә, барыбер шагыйрәлек бик яхшы сизелә һәм текст бик мәгънәле килеп чыга. Менә ул текстның үзендә бөтен менә бу катламнарга кинаялар бар, төрле катламнарга, безнең катламнарга һәм башка мәдәният катламнарына. Ул сөйләштә дә бар шундый бик нык тирән текстлылык. Алтын чәчтәдә менә хәзер куелган. Карурманда шулай бик нык көчле бер идеялардан да һәм әлбәттә актерларның уйнавы искиткеч шәп һәм менә шулар аша әлбәттә без яңа бу фэнтези жанрын үстерә алабыз. Тудыру бәлки урыны белән аны кирәк тудыру дип яңадан булдыру. Миңа калса барыбер фэнтезига бездә адым ясалган, ул Әбу Галисинадан ясалган, Кайрон Сәйд тарафыннан җиткән Әбу Галисинада бар ул. Кемдер әлбәттә фэнтезига кертә Рөстәм маҗаралары фэнтезига укыла. Анда Батулла әкиятләре, аның менә бу Батыр маҗаралары китапның турында бөтен җирә сөйли шулай. Миңа калса ул татарның чын фэнтези әсәре. Ләкин бездә ул ничектер популярлашмый дип уйлыйм. Бездә популярлашмауның сәбәбе һәрвакыт диярлек барып терәлә
Безнең әдәплелеккә диетинде. Без әдәпле халык шуңа күрә без шулай пиар белән, маркетинг белән, продвижение белән өстәвенә алып батыр маҗаралары ул 80нче еллар башында чыккан китап. Ул вакытта шуларында башка төрле булган. Һәм хәзер дә без Гарри Поттерның пиары белән көрәшерлек нинди көч бар дөньяда гомумән хәзерге вакытта. Безгә Hatta Ruslarda da yok. Русларда юк, русларда булып алды бөтен шундый. Ләкин алар да тәмамлыйлар аның дәрәҗәсендә булды. Әмма ләкин рус теле әдәбиятта бар фэнтезиның үзенең анда теге брендлары дип дигәндә үзенең укучысы бар, үзенең нишалары бар. Һәм алар өчен башка кирәк түгел әлбәттә. Безгә андый әсәрләрне хәтта сыйфаты бик үк үмитле булмаганнары чыкса да, аларны агрессив рәвештә укучыга тәкъдим итә башларга кирәк. Теге менә ул булырга тиеш безнең ул стратегиялар әдәбиятта китап чыгару һәм сату эшчәнлегендә. Менә хәзер Tabmedia үзе китаплар чыгара, мәсәлән, кечкенә китапчыкларны. Ул бик кызыклы формат. Ну, әлбәттә фэнтезига түгел, халык яратып укый торган шундый тормыш хикәяләрне игътибар итәләр. Чөнки халык шуны укый, ну, нормаль. Дөрес алым белән баралар һәм Имам Камил фэнтезига чыгара җитәр әле. Әгәр дә кешеләр булса, ахырлар булса, бездә ничә әйтә менә кайчак килеп чыга ул нәрсә җитүчеләр, ләкин менә мигә нәрсәсе менә беренче бәйгедә укырга туры килде шундый әсәрләрне. Мин нәрсәгә игътибар иттем, фэнтези жанрын кулланалар гадәттә барыбер тәрбияви максатта. Әйе, һәрбер әсәр идея алып килә һәм һәрбер әсәрдән син тәрбия алырга тиешсең асылда. Әмма тәрбияне менә шундый турыдан-туры рәвештә текстның үзендә әйтеп биреп булмый. Мәсәлән, Гарри Поттерның үзендә бер җирдә дә юк анда балалар шундый булыгыз дигән җөмлә кулланып итеп булмый, чөнки ул башка чынбарлыкка кертелгән барыбер чын тарих итеп. Әлбәттә, тылсым юк дөньяда, әмма дуслык бар дөньяда, явызлык бар дөньяда, ак бар, кара бар, соры бар дөньяда бар нарса бар, һәм алар башка шундый бер сәхнәгә кертеп кенә куйган дип әйтик без аларны. Һәм анда шундый вакыйгалар аша әлбәттә син күрәсең дөньяда дуслык кирәклеген, күрәсең мәсәлән мәхәббәтсезлекнең нәрсәгә китерүен мәсәлән, монда явыз персонажлар мисалында бу тулысынча шундый тәрбия өчен кирәкле булган әсәр, балаларга матур кыйммәтләрне җиткә торган әсәр. Кемдер әлбәттә күрә сихерне һәм башка тәрәфендә. Менә бездә исә теге почек язарга тырышканда, менә соңгы елларда анда барыбер менә бу дидактик элемент бар, һәм ул бөтен тылсым эффектын югалтыра, куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Анда исә бу килми. Аның да как шунда. Шуңа осталык кирәк инде. Осталыкны үстерә кирәк. Әгәр менә без әдәбият турында, тәрҗемә турында хәзер сөйләшик. Әйдә хәзер сөйләшик әле татар фәне турында. Татарча фән дигәндә син нәрсәне күз алдына тотасың? Татар телендә язылган алгебра китабымы, әллә татар телендә менә татарларга хас булган белем турында? Бик катлаулы мәсьәләләрнең берсе шул. Бездә бөтенесе катлаулы. Без татарлар җиңелгән юкбыз. Монда нәрсәсе iştiraklı. Bir яктан фәнне телләргә бүлү гомумән дөрес түгел сыман. Чөнки фән үзе объектив рәвештә чынбарлыкны тасвирлый һәм объектив чынбарлыкта бирәк тә сүз бара икән яратылган фәннәр турында әлбәттә була алмый. Татар фәне, рус фәне, инглиз фәне була алмый. Татар физикасы, инглиз физикасы һәм башкалар. Анда булырга мөмкин Татарстан фәне, булырга мөмкин Англия фәне, Россия фәне. Теге фәнни мәктәпләрнең теге яки бу илдә үсеш алу үзенчәлекләре. Мәсәлән, без бар теге төрле фәннәрдә Казан мәктәбе, филология аерымлышларында, башкаларда, медицинада, шул математика дигәндә. Бу җәһәттән андый мәгънәдә татар фәне әлбәттә була алмый. Чөнки безнең татар галимнәре дә алар үзләре, төрле университетларда эшлиләр, төрле җирләрдә эшлиләр, төрле фәннәрдә һәм төрле фәннең төрле юнәлешләрендә, шул юнәлешләрдә төрле фәнни мәктәпләрдә дип. Шуңа күрә татар фәне дигәндә минем өчен менә шундый мәгънә беренче туа алмый. Икенче яктан татарча фән дип әйткәндә без татар фән дип әйткәндә без татар фәнен
гуманитар фәнгә һәм татарларны өйрәнү фәннәренә кайтарып калырга тырышабыз. Менә кайбер андый шундый булышлар бар һәм татароведение дип әйтелә, мәсәлән, татароведение дигән төшенчәне тәрҗемә итә ачык татар фәне дип. Bir яктан әйе, дөрес, икенче яктан һич тә килешеп булмый. Ну, минем үземнең авылда килешмәү сүз белән, чөнки минем өчен татар фәне ул татар телендәге фән, ягъни фән турында бу тупланган мәгълүматның, фәнни белемнең татар телендәге варианты дип әйтелә. Шул татарча алгебра дәреслеге бара мөмкин, ләкин алгебра дәресе ул фән түгел, гыйлем, мәгърифәт. Фәнни мәкаләләр татар телендә һәм ул бара тиеш төрле фәннәрдән. Фәннең татар телендә яңгыраш табуы, фәннең татар телендә кәгазьдә теркәлүе, журналда теркәлүе, татар теленең функциональ мөмкинлекләрен арттыру өчен, аның тормышта яшәешен активлаштыру өчен кирәк. Гәрчә, хәтта ул мәкаләләрне беркем укымаса да, ул мәкаләләрнең язылуы кирәк. Алар язылганда, текст булганда, яки ул текст буенча берәр төрле конференция булганда, мәсәлән, бер конференциядә беркем катнашмый торган, бөтен кешеләр күңелсез булган конференция үтсен татар телендә. Ул барыбер нәтиҗәле, барыбер мәгънәсе бар, чөнки ул җыела, аның ахырчыкта барыбер эффекты булачак. Менә шуңа күрә татар фәнен, татарларны өйрәнү фәненә кайтарып калырга ярамый. Өстәвенә, безнең әле тагын шундый коточкыч икейөзлек бар, күренә, качак татарларны өйрәнү фәне дә урыны белән хәзер рус телендә генә яши. Мәсәлән, барасың конференциягә, татароведение, яки тарих татарның, яки тагын нәрсә, яки тулы бер институтлар татарларның тарихын өйрәнә һәм татар телендә бер мәкалә чыгармый, бер чыгармый. Бу татарларны өйрәнә, татарларны күп куйды тасында. Татар телен күп куйды әйтгәндә. Әлбәттә бар авырлыклар, чөнки мәкаләләрне рус телендә язу мәгънәсе бар, татарча язу мәгънәсе юк. Теге математикадан карасаң, татарча мәкалә исәп калмый, яки татарча диссертация язылмый һәм башкалар. Әмма фактигез фән, мәдәният, сәнгать дөньясында, татарлык дөньясында булган кешеләр шушы профессиональ татарлар дип әйтелгәндә, без идеалистлар булырга тиеш. Һәм идеалист буларак безгә уңайсыз булганда да эшебезне татар телендә дә алып барырга тиешбез. Һич югы телендә дә, яки татар телендә генә урын белән. Шуңа күрә монда инде миңа авыр уңайсыз дигән сүзне калдырырга да әйтергә дә ярамый. Аннары бит Айдар, безнең фән дә бер дәрәҗәдә рус фәненә буйсындырылып, шуның кысаларына кертелгән менә татар телен алыйк үзен. Бездә бит революцияга килешләр дә алтыгына булмаган, күбрәк булган. Алар да бит хәзер алтыгына. Синең үзеңнең элеккеге дәресләрне күргәнең, танышканың бармы? Бу гыйлем практикаларында география дәресләре, анатомия дәресләре белән танышкан бар. Тел дәресләре белән эшләгән булмады. Ну, менә хәтта менә шунда, ничә әйтим, ул бит рус фәнни кысаларына һәм рус фәнни мәктәпләренең якын килүләренә буйсыну ул башына инкыйлабка кадәр, чөнки шул мәсәлән терминология мәсьәләсе, терминнарны кулланганда да еш кына инкыйлабка кадәр дәресләрдә дә терминнарны татар теленә тәрҗемә итеп тормаганнар. Мәсәлән, рустан алган терминнарны нормаль саналган. Соңра әлбәттә килеп чыга ул кеше дискуссия терминнар буенча махсусларның махсусларның 20 елларда. Әмма менә ул шул вакыттан башланган һәм biz инде тулысынча ул шалкынга буйсынганбыз. Но сәбәпләре бар. Без бит менә университет традициясын, фәнни гомумән классик фәнни дип әйтгәндә, без алганбыз аның структурасын көнбатыштан түгел, һәм көнчыгыштан түгел, Россия эчендә безнең менә моңа хәтле булмаган андый структуралар һәм безнең структура пайда булган шушы Россиядә урнашкан мәктәпләр кысаларында әйтгәндә һәм безнең лингвистика фәннәрендә тел өйрәнү фәнендә ул шуның кысаларына килеп чыккан. Шуңа күрә әлбәттә әгәр дә мөмкинлек булган булса заманында мустақил рәвештә үсәргә бу юнәлештә Европадан яки Европаның калыпларга кичүгә бәлки башкача булыр иде. Әмма булган шулай безгә хәзерге җәмгыятьтә уйларга кирәк. Без ни дәрәҗәдә элеккеге эшләргә барырга тиеш фәндә шул яки мәдәниятта кайчандыр безгә совет чорында
ясап берілген қысаларда ғана қаларады дейміз біз, яки біз олардан баш тарта алабызмы, юкмы, ну фән турында барганда әйтәм бер-берне. Менә шундый кирәк. Ну, шулай катлаулы әйбер дип саныйм. Ни өчен? Чөнки безнең соңгы елларда Россиянең үзендә фән белән, галимнәр белән идарә итү айрым бер кысаларга яңадан кертелеп бара дип әйтим. Без хәзер менә 90нчы елларда булган фәнни иреккә карыйбыз бик нык нәфрәт белән, һәрхәлдә дәүләт шуңа нәфрәт белән карый һәм безнең менә шундый либераль мөнәсәбәт фәнгә хәзер инде кабул ителми. Безнең хәтта Россиядә гуманитар юнәлештә укыган студентлар өчен булган бердән-бер стипендия программасы да ябылды. Оксфорд стипендиясы программасы ябылды. Читләгәннәр була күрә аңа альтернативага безнең дәүләт тәкъдим итмәде гуманитарийларга. Чөнки гуманитарийлар бик явыз кешеләр инде, начар кешеләр. Аңлашылдайдыр. Әйдә хәзер Тинчурин театры турында сөйләшеп алдык. Безнең инде әңгәмә әкрен генә без уртасына җитәбез. Җиттек дип әйтик. Тинчурин театрына йөрисең. Нинди әсәрләр карыйсың? Тинчуринга йөрим, гәрчә мин кайда булса бик сирәк чыксам да, чөнки гадәттә көнне-төне үзебезнең йортта яшим, утырам, эшлим дигәндәй, әмма сирәк булса чыгара туры килгәндә Тинчурин театрына киләм. Миңа гомумән Тинчуринда шайтим бала чактан якын булган миллилек без тегенә күреп үскән, карап үскән миллилекнең саклануы күңелгә якын. Урыны белән бәлки соңгы булып күренәдер. Аннан соң менә бер мөһим момент. Шәриф Камал музейда эшләгәч, Шәриф Камал белән аралашкач дигән куштанаклар өчен дә шулай мөһим булып тора минем өчен. Бинаның үзе, бина тарихлы бина һәм заманында Шәриф абый да монда эшләгән, монда йөргән. Менә мәсәлән теге Камал театры бинасы белән андай ассоциациялар белән. Монда бит Шәриф Камалның Хаҗи әфәндесе 6-7 тапкыр куелган. Әйе, ул 6-7 куелышта. Әйе, ул куелган. Әйе, соңгы тапкыр да менә Хаҗи әфәнделәрнең соңгы 10нчы елда. Әйе, шушында булган мәсәлән. Ул да бик мөһим бер. Үзе дә монда Камал театры вакытта, академия театры вакытта Шәриф Камал монда завлит булган. Мәсәлән, бер вакыт. Шушында ук менә шул бина безнең туры бәйле Тинчурин шәхесе белән һәм Сәйдәш шәхесе белән булар Шәриф абыйның якын дуслары һәм без көн саен музейда экскурсия үткәргәндә искә алабыз бу шәхесләрне дә, чөнки туры бәйләнеш бар дип әйтгәндә. Шуңа Тинчурин театрына йөрү үзенә бер фарз нәрсәләр дә безнекеләр. Галәмә Гөләмне карадыңмы? Галәмә Гөләмне карамадым. Ядәшне? Ядәшне карадым, соңгы караганым Ядәш иде. Һәм менә шулай ничә әйтим, Ядәш ул миллилек түгел. Ядәш башка бер турында. Ядәшне караганнан соң төрле кешеләр төрле реакция булуына игътибар иттем. Кемдер елый, кемдер кул чаба, кемдер тагын нәрсә. Миңа Ядәштә сурәтләнгән вакыт таныш түгел, сыман бер яктан. Икенче яктан урын белән шундый ностальгия уяна. Үзен күрмәгән чыраклар ностальгия уяна. Менә пассанный ностальгияны уяттыра алу үзе бер сәләттер. Чөнки шанда мин ул вакытны күргән кеше түгел. Ләкин менә бер Илдус Лутфуллинның рецензиясендә шундый сүз бар иде. Коллектив психотерапия турында. Учная терапия төрле кеше өчен. Хәтта ул чорда булмаган кеше өчен терапиядер. 90нчы еллар башын күрмәгән кешеләр өчен дә. Гаилә терапиясе. Безнең тормышта бик җитмәгән нәрсә ул. Безнең күпләребез андай процедураларны үтми, ул безнең барыбызга кирәк. Мен калсам монда спектакль мисалында без күрәбез. Кешенең дәвалана алуын, рухын чистарта алуын бик мөһим функция. Айдар үзең Тинчурин сәхнәсендә нинди әсәрләр күрергә теләр идең? Минем бер үкенечем бар, мин асыл кошны күрми калдым.
Менә 27 мартта була, килегез. 20 мартта менә кирәк. Чөнки яны фэнтези дип беләм. Яны Әй. балалар өчен ятылса, ләкин балалар белән укыйлар. Шуңа күрә, мәсәлән, фэнтези әсәрләрне күрә булып теләр идем. Бу инде теге без шундый берләр куярга тиеш дигән сүз түгел, яны күрергә теләр идем дигән сүз. Менә монда шулай теге дөрес аңласыннар иде тамашачылар. Һәм икенче яктан менә ядәч сыман проектларның миңа калса урыны бар. Шәхси тарихлар, чын тарихларны, документаль нигездә булган тарихларны күрәсе килә. Менә терапия кирәк. Безнең татар дөньясына терапия кирәк. Безнең ябылмаган гештальтлар бар, безнең хәл ителмәгән рухи проблемалар бар дип әйтгәндә безнең милләтнең төрле гасырлардан калган. Ул хәтта безнең менә 20нче гасыр башы трагедияларында без әле тулысынча аңлап тормадык, эшкә чыкмадык. Без ул хакта хәтта урын-урын уйламыйбыз да, уйланырга кирәк булган моментлар бар, уйланырга җавап бирә кирәк булган моментлар бар. Бәлки шулар турында кирәктер. Шулай да нинди әсәрләр белән бер-ике эш дип саный аласың? Классикада, хәзерге авторларда. Качы фәндиләрне куярга кирәк. Әлбәттә, ул бит чөнки Шәриф Камаловның Шәриф Камалныкы һәм өстәвенә, кимчә дигән. Шәриф Камалның улларының беренче купелар 10 елда эшләсәм, 16 елда, 17 елда. Һәм менә 15 елда. Беренчесе язылу 15 елда була. 15 елда куела ул. Ярый, Хаҗи әфәндене күрергә телибез. Шәриф абыйның башка әсәрләрендә күргәнләр идек, әмма миңа калса хәзер вакытта бер театрда алмастыра әсәрләр күрә. Нигә менә Акчарлаклар бик кызык романтик әсәр. Ул күрсәтә никадәр татар кешесенең үзенә күрә бәхетсезлеген. Әйе, Шәриф абыйның әсәрләрендә бәхетле кешеләр бар Анда пессимизм. Анда бәхет бар килде 8 ел асырда. Әйе, анда ягы бар. Шәриф абый ул Акчарлакларның сүзлегенә ышанды. Миңа калса барыбер үзенә күрә бер эксперимент булыр иде, аның социализм жанрында язылган әсәрләрен кую. Чөнки без барыбер урыны белән хәзер дә кайтып киләбез социализмга, чөнки безгә чынбарлыкның икенче версиясында күрсәтә медиа дип әйтгәндә, менә бар чынбарлык һәм бар сурәтләнгән чынбарлык. Һәм социализм ул бит инде сурәтләнгән ялган чынбарлык турында әйтергә була, әйме? Без Шәриф Камал турында аерым сөйләшәбез. Икенче бер рәкъмәттә хәзер минем сөйләшәсе киләдер. Казанда, шәһәрдә, гомумән шәһәр шартларында татар теле мәдәниятын саклауда яңа креатив усуллар, яңа лабораториялар, ниндидер пространстволар, менә шул турында сөйләшик. Нәрсәләр эшләп була? Нәрсә эшләп була дигән булса. Бездә шулай диләр автоматта. Актанышта бит Әйе. Ингилдә эшли алар. Әйе, Казанда беренчедән сүз бара, сүз даими рәвештә күтәрәләр яңа пространстволарны булдыру турында, төзү турында, мәсәлән, яшьләр өчен шундый үзәкләр кирәк дип. Һәм бу кирәк чынында, чөнки барыбер менә соңгы елларда тырып күрсәткәнчә, бина төзелсә, бина тирәсендә командасы булса, анда төрле проектлар җыела. Китапханәдә булган мәсәлән, милли китапханәдә булган. Икенче яктан бездә әле үзенең потенциалын тулысынча кулланып җиткермәгән биналар да бар, үзәкләр дә бар. Шул ук музейлар системасын алсак та, безнең милли музей системасындагы татар музейларын алсак, мәсәлән, без әле тагын да күбрәк максимрак контракт эшли алабыз. Шулай безнең шәһәр тулы китапханәләр, шәһәр тулы мәдәният сарайлары һәм башкалар пространстволарны физикатан булдыру бу кадәр авыр түгелдер дип уйлыйм. Нәрсә булдырасың бит әле? Менә шундый. Һәм күбрәк тагын бер мәгълүматында эштәлегенә килеп тора әле. Без нәрсә күрергә телибез. Нинди дә булса, хәзер яңа зур экспериментларга алынган миңа калса кирәктер. Глобаль бер стратегияның булуы, ул стратегияның мәҗбүри түгел зур тантаналы залларда тавыш күтәреп кабул ителүе, ул булырга тиеш безнең менә шушы карарларны кабул итә торган кешеләрдә һәм аларга киңәш бирә торган кешеләрдә аңларында булуы. Без кайсы якка барабыз, без ничек күрәбез татарның киләчәген, әлбәттә һәм шуны бик пафослы һәм тирәнле сүзләр, ягъни кысаларга тукталга кирәк тә түгел, чөнки монда кемдер төшенкелеккә биргән, кемдер кирәкмәгән күзгә бирелгән микән. Әмма аңлау кирәктер, без нәрсә күрәбез. Бик шундый җитди мәсьәлә бар,
караса нигезендә булырга тиешле мәсьәлә аңларга нәрсәне без күрәбез татарның хәлен татарның дип әйтүдән баш тартабыз. Миңа калса хәзерге бара торган безнең процесслар соңгы 5-6 елда сәнгатьтә ул нәкъ менә шул уйланулар да нәкъ шул уйланулар менә Туфанның әсәрләре, куелышлары мәсәлән, ул урын белән нәкъ менә шул битендә уйлану, теге шикләрне киңәйтү, камалда барган процесслар шулай һәм аларга карата барган тәнкыйть тә ул шул менә безнең бер гомуми бер агым бара, уйланулар агымы. Һәм менә без шушы дәврдә миңа калса аңлап бетербез үзебезнең яңа гасырдагы урыныбызны, яңа гасырның инде хәзер 3нче дистәсе китте, ләкин без әле тәгаенләп тормабыз үзебезне. Менә монда тагын бар, дөньяның үзгәрүе коточкыч тиз. Без барыбер салмаграк атлыйбыз. Менә салмаклыкта үзебезне югалту бик җиңел. Өстәвенә без бер нәрсәне онытабыз, мәгариф системасының әһәмиятен. Татарларны тәрбиялый торган конвейер, мәгариф системасы балалар мәктәптән чыга, татар булып яки татар түгел булып. Безнең хәзерге вакытта, менә хәзер бу мәктәптә барган процесслар, мәктәптә менә килдем менә 3 сәгатьне укытып килдем менә мәктәптә. Һәм мәктәптә эшләүче кеше барак, мәктәптә эшләүче кеше барак икән безнең. Бик куркыныч моментлар булган мөмкин һәм бөтен бу татар креатив зоналарының, татар әдәбиятының, театрының, музыкасының кулланучылары бүген бар. Иртәгә аларның булуы ул бик четерекле мәсьәлә. Чөнки умумият шигърият һәм әдәбият турында беренче чиратта әдәбиятны укучысы бер нәрсә, әдәбиятны иҗат итүче булырга тиеш, әдәбиятны иҗат итер өчен телдә син фикерле алырга тиешсең, илем алырга тиешсең. Бездә беренче сыйныфтан алып университет курсына кадәр белем алу татар телендә хәзерге вакытта төнлә диярлек юк булып бара икәнләр, юкача бара, югары дәрәҗәдә төнлә юк, һәм безнең дә көнлә мәктәптә бетеп бара. Әкренләп түгел, бик зур темплар белән бетеп бара. Бу хакта шаңкабыз, сөйлибез, тәэсир итеп нәрсә эшли алмыйбыз. Һәм мин менә даими рәвештә шундый төшенкелеккә бирелеп алам, бәлки урынсыздыр, бәлки урынлыдыр, ләкин бу хакта да уйланырга кирәк. Менә Тинчурин театры бу бит инде театр бит әле спектакль гына түгел. Әлбәттә. Менә монда нинди проектлар эшләп була менә яшьләр өчен? Кызыклы, менә кече форматтагы яңа спектакльләр булырга мөмкин. Ну, сөйләшү ысулы кебек, әлбәттә, сөйләшү ысулларын кую беләмен зур көчләре битәме. Кешеләрне мәсәлән җәлеп итә алар иде башка бөтенләй яңа караштан да. Бинаның үзенең энергетикасы бар, әлбәттә, бинаның энергетикасы да яңа проектларга китергә мөмкин. Шул менә башланган яңа экскурсиялар, төнге экскурсиялар, мәсәлән, ул теге әле кызыксындыру ята ала мондай җирләргә. Булар миңа калса чыннан да театр киңлеге үзенең бөтен галәмәт тарихы белән, үзенең шундый фундаменты белән инде ул яңа эзләнүләргә нигез була ала, үзенең эшле лабораторияларга, төрле шәхесләрнең очрашу урыны була ала, шәхесләр очрашуыннан яңа тандемнар, яңа иҗади коллаборациялар туа ала. Һәрдаим эзләнүдә булырга кирәк, әлбәттә. Артыңа яхшы итеп карарга, нигезеңне яхшы итеп белергә һәм шул нигезгә ныклап басып, әлбәттә, алга барырга кирәк, алга карарга кирәк. Миңа калса, барысы да Тинчурин театры чорагында, безнең башка театрлар чорагында барысы әле өметле, һәм бик өметле, бик оптимистик рәвештә бара. Менә татар телендә шундый гәпсез генә бер сүз бар, җенләнү дип аталган. Менә син хәзер аңламыйча Шәриф Камал белән инде җенләнеп йөрисең, шулай бит? Әйе. Шуны искалыйк әле Шәриф Камал. Ул бүген 21нче гасырга нинди әдип булып килеп керде? 21нче гасырга Шәриф абый авырлык белән килеп керде миңа калса. Шуннан да Шәриф абыйның 18нче елдан соңгы иҗаты бөтенләй бу гасырга килеп кермәде. Ул тегендә калды. Ни кызганыч, чөнки барыбер әсәрләр илгәр бер кысаларда язылган. Акчарлыклар һәм Хаҗи әфәнде калды. Хаҗи әфәнде калмады. Ишә калсын, Хаҗи әфәнде калды Тинчурин театрында 12 ел куелды да бетте. Хаҗи әфәнде ул кадәр актуаль түгел хәтта.
Қалды Буранда, қалды хикаялар қалды, пессимистік хикаялар қалды. Акшарлыклар. Акшарлыклар қалды. Ну, мына 18-ші жылға, мына мен хәтта нәрсәгә игътибар иттем. Безнең 90-нчы еллар ахырында 21-нче гасыр башында 21-нче гасыр башында сөйләшә башлады хәтта. Күптән менә шул чорда чыккан безнең яңарышына чыккан бер җыентыкта, хикаялар җыентыгында, Мәксүт сөйләгән җыентыкта Шәриф абый турында шундый җөмлә куелган. Аның 17-нче елга кадәр язылган әсәрләре җүнле, калганнары җүнсез дигән мәгънәдә генә шундый. Шуннан да менә безнең вакытта 17-нче елга кадәр булган җыентыкка кире керде, кайтып керде. Һәм мәктәптән укыйлар, мәктәптә аны беләләр шул вакытта. Буранда укыйлар иде. Мәрхүм Зәки Зәйнуллин язучы шуны сөз әйткән Шәриф Камал турында. Улар бер ничә урында язган да. Шәриф Камал 17-нче елга хәтле йөрәк белән язган, 17-нче елдан соң баш белән язган. Килешергә була һәм Шәриф абый үзе дә бу хакта әйтә, ул белән заказга турында ул аны теге үзенең сүзләренә әйткәндә, ул аны теге тискәре бер итеп кабул итми мәсәлән. Ләкин ничек әйтим, менә кеше бит инде төрлечә яши ала, теге син фразурага барып капларган битсең, әмма ул бит аның ләкин теге сорау туа ни өчен һәм нинди максат белән, мәсәлән, Шәриф абый соцреализм кысаларында җитә, әмма үзенең бит намусын югалтмый. Шәриф абый ни өчен партияны чыгаралар? Шәриф абый партияны чыгаралар, чөнки ул кулга алынган язучыларны тәнкыйтьләүдән бетереп ташлаудан баш тарта. Алар турында тискәре сүз әйтми. Ул да билгеле факт. Кәрим Тинчуринның таныш иптәше Заһидә апа белән Шәриф абый Исәнләшеп дуслыкны саклаган, исәнләшеп йөргән, мораль шундыйдан күрсәткән. Булар өчен аны әлегә аны партияны чыгаралар, аны үзенә бәйләмәкче булалар. Вакытта бөтен архивларда бөтен мәгълүматлар бар, справкалар бар, диләр бар. Ләкин намусын югалтмаган бит теге язган шундый жанрда, ләкин намусын югалтмаган, кешеләрне сатмаган. Бу бик мөһим әйбер. Ул чорда кешеләрне сатмау, намусын саклау бик авыр әйбер. Һәм ахыр чиктә Шәриф абыйның шундый бәлки урыны белән ясалма, менә басыш нукташын дәрәҗәсе булуы аркасында Казанда татар язучысының беренче музее барга кирәк, Шәриф Камал музее, татар язучысының беренче музее. Һәм менә бездә беренче атналык булды кунакта бер фәлсәфәче, рус фәлсәфәчесе һәм рухани. Һәм ул мәсәлән теге Казанда беренче тапкыр килгән. Казанда беренче тапкыр килгән, Шәриф Камал музеена беренче тапкыр килүе, Шәриф Камал беренче тапкыр ишетүе, һәм ул карап торды портретына, һәм шундый сорау, шу сүз әйтте. Моның нидер бер сере бар ди. Шәриф Камалның сере бар ди инде. Шунда бер серле ягы бар. Социалист булган язучының йортында, фатирында ачыла музей, һәм ул музей соңрак әйләнеп татар китабы йортына. Безнең татар әдәбияты тарихы музеена, безнең Казанда татар әдәбияты тарихына багышланган, гомуми шундый музей бит юк бит инде безнең музей. Моның үзенең бер мәгънәсе бар. Әгәр дә ул үзен шулай сакламаса, 30-нчы елларда шундый рәвештә җитеп, буларның барса бәлки булмас иде. Һәм менә Журавлевларның, Ивановларның йорты булган менә безнең бу йортыбыз, Шәриф Камал яшәгән йорт, ул сакламас та иде. Безнең күрше бинар барысы да җимерелгән, тигезләнгән җир белән 90-нчы елларда безнең дә язмыш шундый булыр иде. Аның хикмәте бар, димәк, аның күңелендә без әле лептелмәгән аерым бер сер бар, аерым бер рухият бар, иман бар. Безнең шул сичнег әйтмешләй. Иманмы, иманмы? Иман. Менә кызык күренеш, рус православ чиркәве рухания Шәриф Камалның иманы бар дип әйтте. Безнең Айдар әңгәмә ахырына якынлаша. Менә соңгы сорау Рух театр белән, театрда тәкъдим ителгән күркәм тамашалар белән сафланырга, терапия узырга тәкъдим ителә. Шулай итеп безнең Тинчурин тапшыруында катнашты Айдар Шәйхин, ул тәрҗемәче, Татар китап йорты музей директоры. Айдар, килгән өчен рәхмәт, һәм син дә театрга ешрак йөрерсең дигән өметтә калабыз. Асыл кыш 27 мартта була, онытма. 27 мартта. Ничә минут булды?